Чираттагы матур бәйрәм иртәсен без Тулайым Татар Сайман авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Дюльмаева Халидә Касым кызына багышлыйбыз. Бүген ул үзенең 70 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Ынтылмаслык гүзәл гомер бәйрәме белән ихластан котлап, бар якыннары да аңа бәйрәм иртәсе безнең тапшыру аркылы бүләк итәргә булганнар. Беренчеләрдән булып улы Рамил, килене Лилия, оныклары Радик һәм Ленарчик үз теләкләрен җиткерәләр. Әни, барыбыз өчен дә ул иң яраткан кеше. Бар дөньяда да бары бер генә булган олуг зат. Ул безгә гомер бирде һәм без бәхетле булсын өчен бар гамәлен кылды. Әни, һәр баланың беренче кыюсыз адымнарын ясаган чакта яратып әйткән беренче сүз. Әни, авырсынып, ләкин бик яратып һәм тырышып, ижекләп укыр өчен җыйган беренче сыйныф укучысының сүзе. Кемне соң беренче итеп күрә һәм ишетә бу дөньяга килгән сабый? Әлбәттә, әнине. Әнинең тавышы назлап бишек җырларын көйли. Әнидән нәрсә ул яхшы, нәрсә ул кыйты, явызлык һәм дөреслек төшенчәләрен беләбез. Әни кеше һәр чак баласы янында. Авыр мизгелләрендә дә, кәеф төшенкелегендә дә, шатлыгында да ул гел янәшә. Әни иңенә башын куеп, җылылыгын татырга гына ни җитәсең? Әни, ул төннәрен йокламаган фәрештә. Хәтердә минем беренче сыйныфка кулымнан тотып, минем куркуларымны таратып иткән мизгелләре. Әни минем янәшәмдә гел булды. Дуслар белән мөнәсәбәтләр булдырырга, кирәк чакта киңәшләр бирергә дә ул янымда иде. Әни бүген дә бар хаталарыңны гафу итеп, дөрес юл күрсәтергә ашыга. Син күрмәгәндә генә күз яшын сөртеп алып, йөзеңә карап елмая. Әниебез безнең иң гүзәлләрдән дә гүзәле, кадерледән дә кадерлесе. Котлыйбыз әни туган көнең белән, чын йөрәктән рәхмәт җиткереп. Килсә әгәр хәлебездән безнең бар галәмне бирер идек сиңа китереп. Нинди сүзләр табык котлар өчен, ничек сиңа сөям диек. Я бер Аллам, озын-озак еллар иркәләп әни дип дәшиек. Алтындай син безнең әнкәебез, котлы булсын матур бәйрәмең. Җырга үреп сиңа тапшырабыз изге теләкләрнең бәйләмен. Кадерле Халидә Касымовна, якыннарыгыз юллаган матур теләкләрне шундый ук күркәм җыр дәвам итә. Бәхетле булыгыз, юбилеегыз котлы булсын. Гомерләр, узсада күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарын, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хатирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән. Әнием, сине зурлыйбыз, теләкләреңнең матурларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән. Әнием, сине зурлыйбыз. Туганнарың янында яшәр шатлыкка күмелеп, тагын да фәрештәгә тиң гүзәл зат безнең өчен горурлы, сокландыра барыбызны синдә булган сабырлык. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән. Әнием, сине зурлыйбыз, теләкләреңнең матурларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән. Әнием, сине зурлыйбыз.
Син кадерле, син безгә парлы җырлы гомерләрдә җитче әнием син йөзгә юбилеем менә бүген узган күпме гомерләр узса да күпме гомерләр югалмаган кадерләр теләкләрнең моторларын атап сиңа юллыйбыз олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз теләкләрнең моторларын атап сиңа юллыйбыз олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз. Дюльмаева Халидә Касымовнаны алда 70 яшьлеге белән чын күңелдән Барыштан кызы Сурия, кияве Рамил, оныклары Эльнар, Марат, киленнәре Альбина да котлап, үз чиратларыннан җылы теләкләрен юллыйлар. Әниләр алдында һәрбер бала соңгы сулышына кадәр бурычлы булып кала. Әниләр аяк астында җәннәт дип бушка әйтмиләрдер, чөнки иң олуг затларны гына шулай тасвирлап була. Әнкәебез безнең күз нурыбыз. Ел сайын синең гүзәл туган көнең безнең өчен олы бәйрәм. Җаннарны җылытып, киңәшләреңне биреп, безне дугаңнан аермыйча, авыр чакта ярдәм итеп, шатлыкларыбызга сөенеп, безнең өчен көннәрен дә, төннәрен дә йокламаган кеше син ул. Рәхмәт җаныкаебыз булганың өчен, безне балам дип иркәләп, сөеп яратканың өчен. Оныкларыңа син иң кадерле, ягымлы әбекәй. Алар сине бик яраталар. Бишек багын көннәр буе селкеп, назлап безне үстердең. Төннәреңне йокламыйча борчуларда үткәрдең. Балаларың рәхмәт әйтә бар изгелегең өчен. Оныкларны яратырга бирсенче сиңа көчен. Мәңге яшә, безгә синең елмаюың дәрт бирә. Сине кочып, назлап алып, яратырга нык килә. Бәхетле бул, саулыгың да какшамасын һич кенә. Без сиңа һаман сабыйдыр, без сиңа гел кечкенә. Хөрмәтле Халидә Касымовна, балаларыгыз юллаган күчтәнәчне, музыкаль бүләкне дә кабул итегез. Матур туган көнегез котлы булсын. Анда булгач, шундай күңелләр рәхәт. Барысы өчен
giderge dip suzam Matur şeşek beyleme Men yaradan seni eni Haklı bulsan beyreme Tuğan günün bilen eni Kaderlen berden bere Telimizge teleklerine Azın bulsan gımmere Tuğan günün bilen eni Kaderlen berden bere Telimizge teleklerine Azın bulsan gımmere Telimizge teleklerine Azın bulsan gımmere Azın bulsan gımmere Hürmetli Halide Kasımovna, юбилей günügüzde şitte kıdağıyığız Равза Akramovna kızı Hava gailesi bilen şulay uк şitte kalmaganlar. Onlar da üz tileklerin aldığı kıtlav hatında yazganlar. Yıllar ızgan sayın adam balası özünün tuğan günlerin sabrırak karşı ala başlay. Artqa burılıp qaragan sayın, uzgan gımır yılları göz aldına kile. Ötelgen yıllar zayağa uzmaganmı? Xuday tarafından birilgen gımırlarını yuqqa yaşamaganmı? Mine şularını әкрен генә барлый башлыйсың. Кыдагыйның да үз гомерен барлап, моңсуланып та, шатланып та алырга хакы бар. Бик кадерле, киң күңелле булган кыдагыйыбызны без бик теләп матур юбилее белән котлыйсыбыз килә. Халида апа таң калырдай кеше. Аның шикелле якыныбыз барга без бик шат. Чөнки ул һәр чак ярдәмгә ашыгучан, авыр чакта да, шатлыкларда да гел туганлык хакын хаклап белеп, беренче иттереп хәл белергә ашкына. Менә инде озак еллар бер-беребезгә чын якын кешеләр генә булып түгел, ә туганлашып беткән кардәшләр сыман аралашып яшибез. Аллага шөкер, бик бәхетле кыдагы ягыннан. Кадерлебез, котлы булсын матур юбилеең. Кыдагылар булып әле озак еллар матур гына аралашып яшик. Тормышың киң, ямьле булсын. Киләчәктә картлык көннәреңне иман нык һәм камил булып, саулыгың тулы булып, бала аныклар бәхетенә куанып уздырырга язсын. Синдәй кешеләрне эзләсәң дә табып булмый торгандыр ул. 70 яшьлек юбилеең бүген. Сизелми дә еллар үткәннәр. Үз көчләре белән гомер итеп шушы көнгә килеп җиткәннәр. Котлы булсын кыдагый туган көнең. Авырмыйча сөенеп мең яшә. Борчуларда, шатлык куанышта балаларың булсын янәшә. Киртәләр дә сезне туктатмаган, сынмаган сыңусал җилләргә. Җитәкләшеп атлап керәле син картлык дигән серле илләргә. Тагын бер кат юбилеең белән аралашып язсын яшәргә, әле тагын бик озак еллар нихәл кыдагый диеп дәшәргә. Хөрмәтле Халида Касымовна, юбилеегыз мубарак булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Күңелемдәге теләкләрне гөлләргә күреп йөрәм. Гөлгә күмеп бүген сине кадерлем минем диям. Туган көнең белән котлап җырлар язам бүләккә. Сине гүзәлем, гүзәлкәем матур бүген бигрәк тә. Бәхетле булып кайгы күрмә, сагышларга уралма. Туган көнең якты булсын, баранды да югалма. Бәхетле булып кайгы күрмә, сагышларга уралма. Туган көнең якты булсын, баранды да югалма. Арама ағып суларға яшрың сызланып,
Oturma tuğan günde yaşların ışılanıp Gitsin jiller nazlap seni Baş gitsinler koyunlar Sayrar kuşlar koyun sayın Zindayınla sayraplar Bəxtli bulup koydu kürme Sadışlarga uralma Tuğan günün yaktı bulsun Varangıda yoğalma Bəxtli bul koydu kürme Sadışlarga uralma Tuğan günün yaktı bulsun Varangıda yoğalma Barınızda kutlayın. Dua günleriniz olsun, barınızda. Sen sağ olun. Gözüller kibik sarılanma, kışlar kibik oğarma. Şeyler kebek yağımla bul, ödüdü bağla nazlarga. Gelir bəxit, bir gütürüp şadlığında küp bulur. Aziz elken bulak itken, inzur bulak şul bulur. Bəxtli bulup koydu kürme Sadışlarga uralma Tuğan günün yaktı bulsun Varangıda yoğalma Bəxtli bulup koydu kürme Sadışlarga uralma Tuğan günün yaktı bulsun Varangıda yoğalma Tuğan günün yaktı bulsun Varangıda yoğalma Varangıda